أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أما بعد Барча мәхлуклатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган Мәгъбуд бил-хак булган Раббыбыз Аллага күңер түрләребездән чыккан хәмд-сәнәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мухәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи алейһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Һәм барча муэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән муэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән муэмин вә муэминә кардәшләремә әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә, Адәм баласы, кеше, ул җәмгыятьтә яши. Даими рәвештә һәр бала ике кешедән булса да туа. Шулай бит, әти һәм әни. Һәм туганнан бирле ул җәмгыятьтә үсә, аның янында төрле-төрле якын туганнар бар. Әбиләр, бабайлар, абыйлар, апалар һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән Кәримдә бик күп урынларда безгә мөселман кардәшләребезгә һәм пәйгамбәребезгә үзенә туганнар туганнарга карата хәерле, йомшак мөнәсәбәттә булырга әмер итә. Шулай инде пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам үзенең тормышында туганнарыннан дәгъват кылырга башлый. Пигамбәребезгә инде менә бу пигамбәрлек әмере иңгәч, ул беренчедән ерак булган дусларга түгел, башка илләргә түгел, ә иң якын булган кардәшләренә, иң якын булган туганнарына дин белән инде мураҗәгать итә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Мухаммад сүрәсенең 22 нче аятында болай дип әйтә: "Фәһәл айсайтум ин таваллайтум ан тафсиду фил арди ва туqаттигу архамакум улаика аллазина ләгънахумуллаһ фәасаммухум ва агма абсарухум". Әгәр сез Иман китергән, иман китерүдән кайтсагыз, җирдә бозыклык таратсагыз һәм туганлык бәйлә, җепләрен өзсәгез, болар Аллаһы ләгънәтле, ләгънәте астында булырлар, Ул аларны саңгырау итер һәм күзләрен сукырайтыр, дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Мөхәммәд сүрәсенең аятларында Бик куркыныч сүзләр әйтелгән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аларны ишетмичә калдырыр һәм инде аларның күзләрен күрми итеп кылыр, әгәр дә ки менә бу эшләрне эшләсәк, бозыклык таратсак, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ширк, ягъни инде тиңдәш кылсак һәм туганлык җепләрен өзсәк, дип әйтә. Шулай ук Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам Безгә үзенең хәдисләрендә болай дип әйткән, кем Аллаһыга һәм кыямәт көненә ышана, шул туганлык хакын үтәсен дип әйткән. Шулай ук инде икенче хәдистә пәйгамбәребез болай дип боера, кем ризыгының э, киңәюен теләсә, гомеренең озын булуын теләсә, туганлык җепләрен ныгайтсын һәм сакласын дип әйтә. Бу хәдисләр һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең аят аятлары безгә менә бу туганлык җепләренең әһәмиятен күрсәтә. Һәм бу бер генә аят. Ә андый аятлар Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең китабында бик күп. Һәм ул аятлар безгә әмер итә мөселман булган һәм мөселман булмаган кардәшләребезгә хәерле мөнәсәбәттә булырга. Шулай ук Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам кисәтеп әйтә, җәннәткә туганлык җепләрен өзүче кермәс, ди. Өч кеше, башка хәдистә әйтә, өч кеше җәннәткә кермиячәк. Хәмергә салышкан, туганлык җепләрен өзгән һәм сихерчегә ышанган дип әйтә. Бу инде Бухари җыентыгында килә хәдис. Шулай ук Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам болай дип әйткән: Әндәм адәм баласының эшләре һәр атна кич, җомга алдындагы кич көнне Аллаһ Тәгаләгә күрсәтелә. Туганлык җепләрен өзгән кешенең гамәлләре кабул булмый. Димәк, әгәр дә ки без үзебезнең якын туганнарыбыз белән җепләрне өздек икән, Аллаһ Тәгалә хәтта безнең гамәлләребезне дә кабул итми. Намазыңны укы, уразаңны тот, зәкят чыгар, мәчетләргә булыш, мәдрәсәләр сал, башка изге гамәлләр кыл, әгәр дә ки туганнарың белән элемтә юк икән, туганнар белән син дошман икән, үзеңнең бер туган кардәшең белән сөйләшмисең икән, үзеңнең абыеңы яки апаңы хурлыйсың икән, аның турында гайбәт сөйлисең икән, Аллаһ Тәгалә бәлки синең гамәлләреңне кабул да итмәс. Һәм күп очракта, күп очракта без ислам динне кабул иткәннән соң, намазга басканнан соң, хәмер ризыктан үзебезне тыйгач, кардәшләребез, безнең туганнарыбыз безгә кадәр әле өлгермәгәннәр, әле хәмер, хәмер ичәләр. Аларның йортларында бәлки дуңгыз ите яки башка хәрам ризык бардыр, һәм без алардан читләшәбез. Без алардан ерагаябыз. Без аларга әйтәбез, алар мөселманнар түгел. Аларның таквалыгы, аларның дине бик зәгыйфь. Без алар белән аралашмыйбыз. Без аларны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен калдырдык. Һәм уйлап карасак, әгәр дә ки синең гаиләңдә ун кеше бар икән, һәм син шул ун гаиләдән берәү генә намаз укыйсың икән, син үгетләмәсең аларга, аларны кем үгетләр? Син әгәр дә ки аларга йомшак үгетләү белән дәшмәсәң, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең китабы белән аларны таныштырмасаң, Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламның сөннәтен, хәдисләрен җиткезмәсең, кем килеп җиткезер? Син бу кешеләрнең туганы, син аның якын кардәше, һәм безнең өстебездә, безнең бурычыбыз, ул да булса йомшак үгетләү белән безнең туганнарыбызны үгетләргә. Без әйтәбез сөннәт, без әйтәбез хәдисләр, без әйтәбез пигамбәребезнең юлы, әйтәбез без мөселманнар һәм безнең мөселманлыгыбыз түбәтәй һәм сакал белән генә туктала. Сакал турында берәр аят бармы? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сакалларыгызны үстерегез дип әйткән аят бармы? Юк, җәмәгать. Ә менә туганлык җепләрен ныгайтыгыз дигән сүз бар. Һәм озын-озын сакалларны үстереп йөрибез, ә туганларыбыз белән начар мөгамәләдә. Димәк, без сөннәт гамәлләргә күбрәк, сөннәт гамәлләрне күбрәк үтәргә тырышабыз, ә фарыз гамәлләрен Аллаһ Тәгалә безгә Коръән аша йөкләгән гамәлләрне үтәмибез. Нишләп соң алай? Нәрсә булды соң безнең белән? Нишләп без үзебезнең якын кардәшләребезне син фасик, син монафик, син аузубилла кәфер дип дәшә башлыйбыз? Нәрсә булды соң? Син шул абый һәм апа кулында үскән бала түгелме соң? Менә бу әби белән бабай биргән акчага син үзеңнең бәләкәй чагыңда барып, ниндидер тәмле-тәмле ризыклар алучы син түгел идеңме соң? Нәрсә үзгәрде? 30 яшькә кадәр яшәдең, тату яшәдең, сөйләштең. Хәзерге көндә син аның туганның йортына бармыйсың да, аның ягына карамыйсың да, шылтыратып хәлен дә белмисең. Чөнки ул әлегә бүгенге көдә, бүгенге көнгә намазда түгел. Бүгенге көндә ул әле мәчеткә якыннаймаган һәм без аны инде аңардан тагын да ерагаябыз. Бу зур хата, җәмәгать. Нигә дип әйтсәгез, чөнки без мөселманнар ислам диненең йөзе. Һәм без ничек үзебезнең туганнарыбыз белән нинди мөнәсәбәттә, шуңа карап ислам дине турында фикер йөртә башлыйлар. Ислам дине минем туганымы, минем баламы, минем оныкны усал итте. Ул минем яныма һәр ел кайтадыр и, без аның белән бергә нидер бәйрәмдә катнашадыр ик, яки без аның белән менә мондый мондый эшләр эшлидер ик. Мәчеткә йөри башлагач, динне кабул иткәч, биш вакыт намаз үти башлагач, минем турында онытты. Хәлне дә белми, яныма да килми, булышу турында аның турында сүз дә әйтергә кирәк түгел. Шулаймы? Таныйсызмы үзегезне? Үзегезнең кардәшләрегезне таныйсызмы? Шулайрак шул безнең хәлебез бүгенге көндә. Һәм пәйгамбәребез алейхиссалату вәссәлам моның турында белеп кисәтте. Туганлык җепләре Аллаһ Тәгаләнең аршына бәйләнгән дип әйткән. Һәм өзүче Аллаһ Тәгаләнең аршы тетри дип әйткән. Һәм шулай ук пәйгамбәребез Әле туганнар гына түгел, күршеләр турында да аят иңдергән. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Хатыннар сүрәсенең 36 нчы аятында болай әйтә: "Вагбудуллаһ ва ла тушрику бихи шәйән ва бивалидейни ихсана ва бизил курба вал ятама ва масакина ва джари зил курба вал джари джунбис сахиби ва бил джанби ва ибнис сабили ва ма малакат айманукум инналлаһа ла юхиббу ман кана мухталан фахура". Аллаһыга ихлас күңелегездән гыйбадәт кылыгыз. Аңа һичкемне, һичнәрсәне тиңдәш кылмагыз. Аннары ата-анагызга изгелек итегез һәм якын туганларга, ятимнәргә, мескеннәргә, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аннан кем турында сүз бара? Кардәш булган күршеләргә һәм кардәш булмаган күршеләргә, янындагы дустыңа, юлчыга һәм хезмәтче колыгызга изгелек итегез. Хакыйкатьтә тәкәбберләнеп мактанучыны Аллаһ, әлбәттә, сөйми. Тәкәбберле мактанучы ул кем? Гадәти безнең мөселман кардәш. Күрше якта, күрше тирә-якта үзе генә намазга баса, мәчеткә йөри башлый, күкрәген киерә, түбәтәй кия һәм җомгага китә. Һәм уйлый, аңа Аллаһ Субханаһу ва Тааля тарафыннан җәннәткә керә торган бер билет кулына тоттырганнар кебек үзен хис итә башлый. Фахура дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Мухталян фахура. Ягъни ул үзендә 100% уверен, җәннәткә кердем дип Ул инде үзен шулай хис итә. Һәм күршеләргә карата дошман күзләре белән карый. Анда ул анда төрле-төрле җырлар яңгырата. Бусы күрше әле һаман карт булса да, 60 яшькә йитеп һаман ишә. Бусы күрше фахишә. Тегесенең баласы елый һәм башка һәм башка. Начар фикер йөртәбез күршеләребез турында. Ә пәйгамбәребез әйткән Җибриил алейхиссәлам минем яныма шулай еш килеп күршеләрнең хаклары турында миңа сөйләде. Мин хәтта алар варисләрнең берсе булыр булмаслар микән дип шулай фикер йөртә башладым дип әйтте. Уйладым ди. Аларны мирас хакы да билгеләнер микән дип уйладым дип әйтә пәйгамбәребез. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез әйткән, кем Аллаһыга һәм кыямәткә ышана, шул күршесенә хөрмәт итсен дип әйтә. Ә безнең балаларыбызны без ничек тәрбиялибез? Кызганыч, балаларыбызны балаларыбызны тәрбияләгәндә күрше тирә-як белән очрангач, алар алар белән исәнләшми. Мөселман булмаган балалар, здравствуйте, исәнмесез. Мөселман булмаган балалар бер нәрсә дә дәшмичә үтәләр. Өлкән кеше булсынмы ул, күрше булсынмы ул, туган булсынмы ул, безнең менә мондый инде җәмгыятьтә таралган матур гадәтләрне без үтәргә тиеш, тырышырга тиешбез. Мөселманнар үтәргә тиеш. Анардан качырга тиеш түгелбез, дошманлыкны балаларыбызның күңелләрегезгә салырга тиеш түгелбез. Бу күршең ишә, аның белән исәнләшмә. Бу күрше җырлар яңгырата, төн буе безгә йокларга бирми, аның белән исәнләшмә. Алай түгел, киресенчә. Мәле, улым, мин менә бер бәлеш пешергән идем, менә бу бәлешнең өлешен менә бу күршеңә, күршеңә кертеп бир. Аны ашат. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән, әгәр дә ки мөселман кеше үзенең йортында ризык ашап йокларга ятса, Аның күршесе ач булса, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ның фәрештәләре һәм Аллаһ Тәгалә аның белән разый булмас дип әйткән хәдис бар. Димәк, без күршеләребезнең хакын үтәргә тиешбез һәм үзебез үтәп, менә бу изге эшкә үзебезнең шулай ук инде балаларыбызны да өндәргә тырышырга тиешбез. Мин дини булдым, мәчеткә йөри башладым, туганнарыбызны һәм күршеләребезне ул сәбәп буенча начар мөнәсәбәттә алар белән булырга түгел, ә киресенчә, мин дингә ияргәч, мәчеткә йөри башлагач, шундый-шундый-шундый изгелекләр эшли башладым. Кечкенә бүләкләр, йомшак сүз, йомшак карау, ниндидер ярдәм күрсәтү, ул безгә махсус булган сыйфатлар булырга тиеш. Мөселманга карап, аның кыяфәте дә, эшләгән эше дә, әйткән сүзе дә ислам дине турында безгә аңлатырга тиеш һәм үзе бер дәгъват булырга тиеш. Баракаллаһу лана фил Куранил газим ва нафана бил аятил ва зикрил хаким. Астагфирулла ли ва лакум ва лисаирил джамаатил муслимин аль хадирин аҗмагин. Иннаху хуал гафур рахим, әҗ-җавадул карим, ас-самиул алим.